Алдагы кытлау сәламен без Николаевка районы Зур Чирклей авылына юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Бирюков Ильяс Махмут улы каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән яраткан тормыш иптәше Галия, әнисе Равилә, улы Илдар һәм Нурсина, кызы Райда һәм Раил, оныклары Алсу һәм Әлфия, Аюповлар һәм Юсуповлар гаиләләре ихластан котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Алтын алмам, газиз балам, яраткан киявебез, сөекле тормыш иптәшем. Рөхсәт ит сине чын күңелдән бәйрәмең белән котларга. Саулык, ул бу дөньяда иң олы байлык. Анысы булмаса берни күзеңә күренми диедләр электән үк картлар. Шуңа күрә без сиңа ул саулыкның күп һәм селкенмәс, кырыштай нык булуын телибез. Киләчәктә дә безгә шулай сөенеш, терәк, киңәшчебез, сердәшчебез булып матур гомер кичер. Без сине барыбыз да яратабыз. Кадерлем минем, бүген туган көнең. Шул уңайдан ихластан сине котлыйсым килә аерым итеп, дип дәвам итә хатны Галия. Бар йөрәгем түреннән чыккан теләкләрне бары сиңа җиткерәм. 4 ел гына бергә булсак та, шушы еллар эчендә син минем яраланган йөрәгемне яңадан дәвалап, матур яшәргә өмет салдың. Рәхмәт укыйм барысы өчен дә. Алда да шушылай бер-беребезне яратып яшәрбез дип өметләнәм. Бәхетле бул. Син бәхетле булсаң, мин дә бәхетле булачакмын, алтыным. Гомер юлларымда тик син генә таянырдай ныклы тал тирәк. Гомер үтә, инде күпме еллар син генә дип тибә ул йөрәк. Алгы көннәрдә дә бәхетебез булсын иде тулы, түгәрәк. Синнән җылы алып, һаман шулай гомер кичсәк иде бергәләп. Бу тормышның җил-давылларыннан юлларымда саклап барышым. Кайгы шатлыгымны уртаклашып, ай кояштай балкып янышым. Хөрмәтле Ильяс Махмутович, туган көнегез котлы булсын. Алда да бәхетле булып гомер кичерегез. Bir күрүдә сине яраттым. Сөйүкләрендә икәү бергә, иңнәремдә очар канатым. Сөйүкләрендә икәү бергә, иңнәремдә очар канатым. Туган көнең белән котлыйм сине, озын гомер бирсен Ходаем. Җир йөзендә иң кадерле кешем, син бит минем кояш һәм аем. Туган көнең белән котлыйм сине, озын гомер бирсен Ходаем. Җир йөзендә иң кадерле кешем, син бит минем кояш һәм аем.
yüzünde yana yıldızlar. Көңеліме süyü hisse толып, шын yürekten bugün bu jırlar. Көңеліме süyü hisse толып, шын yürekten